Татарстан президенті Рустам Нургалиевич Миннихановның бұйрығы білән татар халқының үсіш концепциясы, стратегиясы ясалған. Менә шушы стратегия уңайынан Татар конгрессы мөрәҗәгать итте бүтән татарларга, алар үзләрендә концепцияга тәкъдимнәр, предложениелар ясауны сорап. Һәм менә без Мәскәүдә уйладык шушы стратегияга җыелып, татарларны җыеп, җәмәгатьчелекне җыеп, активистларны җыеп, үзебезнең тәкъдимнәрне әйтергә. То есть вот у нас сегодня большое главное событие. Первое — это презентация журнала «Туган жир. Родной край Всемирного конгресса татар». И второе — по поручению президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Минниханова, чтобы была подготовлена стратегия развития татар. И вот по поручению Всемирного конгресса татар все татарские организации должны отправить свои предложения к этой стратегии. И вот мы одним из первых приняли призыв Татарстана и решили собрать общественность татар в Москве и отправить свои предложения. И у нас сегодня почетные гости. Это доктор исторических наук Дамир Мавлявиевич Исхаков, он же редактор журнала «Туган жир», главный редактор и член Национального совета Всемирного конгресса татар. Давайте еще раз похлопаем. Это Дамир Мавлявиевич Исхаков, легендарный ученый. У нас еще ученый Альберт Бурханов. Он председатель Всетатарского общества краеведов Республики Татарстан и также первый заместитель Всетатарского общества краеведов России, профессор, историк Альберт Бурханов. У нас также казанский гость, это Ватаным Татарстан газетінің журналисты, легендарный журналист Рашид Минхач Хаджи. Бізде бүгін қонақлар бик көп, шул қонақлардың бірі это председатель Союза композиторов России Рашид Калимуллин. Давайте его похлопаем, потому что она хлопает вся Европа его произведением. У нас, скажем, вообще татарлар түрлі бетінде алар. Менә мында рязанский татарлар утыра. Біздің легендарный руководитель Фикрат Ахмеджанович Табеевның земляки Табеева. Табеева, мы считаем, что это, скажем, один из создателей современного Татарстана, который сделал очень много для Татарстана. Нефтехимия там, ну, вот вся экономика современная, это заложил именно Фикрат Ахмеджанович Табеев. И у нас сегодня сын Фикрата Ахмеджановича, Искандер Табеев. Он кандидат медицинских наук. И профессор. У нас человек Рашид Хамидович Бекбулатов. Он создатель музея Табеева в его родном селе Азеево. Давайте похлопаем. Полковник, ветеран МВД. Скромный человек. Все же, Рашид Хамидович, покажите еще раз, чтобы вас увидели, заметили. У нас генерал Салих Абай Шамсунов. То есть тут очень много людей. И мы от вас всех сегодня ждем предложений вот именно концепции, стратегии развития татар. Хайрлы дуслар, бик яхшы сезгә кайф бүген сөйләшергә, аралашырга, ишләрне бушатып, шулай аралашып сөйләшсәгез инде, танышып, шулай иттереп, аннан соң да аралашу булса, менә шуңар без бик шат булыр. Шуңар да без монда җыелабыз инде. Ну, менә бүген, во-первых, бик зур рәхмәт кунакларга, безнең килгән өчен Казаннан. Жирак җылларны кыска итеп инде безнең белән танышып, сөйләшеп, менә аларга вопрослар да биреп була, алар практически исторический, архитектурный и этнографический, на любой вопрос аларның үзләренең ниләре бар, китаплары бар. Монда действительно күп таныклы кешеләр. Бүген монда менә бар несколько председателей основных деловых таких автономий татарских Москвы. Бүген монда бар менә председатели молодежных движений, институтов. Монда бар активисты вот молодежи. Мы знаем, мы на 1 квадратный метр столько талантов. Вот начинающая звезда у нас певец есть сегодня, группа Шурале, значит, Корт Ваяк. Сегодня у нас одновременно монда Жидлар, 3 главных редактора газет татарских, да, единственное, больше уже никого нет у нас. Вот. Шуңар менә бик яхшы җыелган өчен без аралашырга. Ну, нәрсә нема әйтәсем килә, менә, во-первых, про клуб 16, менә, получается, все-таки штаб, он, чтобы у всех было понимание правильное, он создался на фоне штаб клуба 16.
Вот начали мы, благодаря Фикрат Ахмеджану, собираться в Китай-Городской стене. Собираться начали в 91-90 году, в 95 году оформились, и в 97 году я уже примкнул. Мы создали, значит, там молодежное крыло, вот, за которое я отвечал. Ну, с Фикратом Ахмеджановичем было проще, он был наш идеолог, рупор, так сказать. Он всегда нам давал установку такую. Мне особо это важно, потому что я и в детстве общался с Фикратом Ахмеджановичем, вот на рыбалке крючку ему червяки насаживал, когда в школе учился, да. Вот в Бигпулово, значит, в Мензелинском районе. У меня отец с ним общался, поэтому вот спасибо, что вот это вот поддержали штаб по тем временам, значит. У нас вот эти, Искандер сказал, две главные задачи. Это продвижение татарских национальных кадров, и не только татарских, а из Татарстана. И второе, значит, это объединение земляков. Но штаб еще помимо этого занимается отдельно национальным вопросом, значит, религиозным вопросом. В этом мы видим, значит, основное свое назначение. Вот, поэтому вот клуб 16 мы возродили, мы очень долго думали, и уже повторяюсь, вот Расим Сулейманович Акчурин, Табеев бы его оформил, то есть одобрил бы, значит, Кузьмин, значит, Анатолий Иванович вот, Козлов. Мы долго обсуждали, вот Диана Юнусовна, вот Салих Абай вошли, значит, у нас вошло координационный совет, 16 человек таких уважаемых, которые каждую кандидатуру мы обсуждали, думали. И вот мы в Москве появилась такая политическая, будем считать, юридически политическая оформленная организация. Это вот Возрождение ДЛ-16, деловой клуб. 16, потому что 16 ударов сердца в дыхании, как-то вот это все расшифровывается по-медицински. Вот. Мы хотим, значит, как? Вот, например, мы вышли с воззванием первое наше. Это присудить аэропорт Бекишева именем Табеева. Вот не знаю, как это пройдет, мы везде написали, сейчас этим вопросом занимаемся. Еще Фикрат Ахмеджанович, когда был жив, помните, да, Искандер, мы приглашали глав администрации Челнов, Нижнекамска. Уже эта работа шла, и вот результатом этой работы, что без стучка, без задоринки, у нас прошли 2 улицы, и в Челнах, в Нижнекамске есть улицы. Вот сейчас в Казани решается вопрос, да? Вот Рашид Хамидовичу большое спасибо, приезжают и корреспонденты, и земляки на родине музея, вот содержание, организация музея, значит. Поэтому вот мы до сих пор вот эти принципы, значит, Фикрат Ахмеджанович соблюдаем и хотим дальше, значит, так и двигаться. Вот. Второй вопрос, значит, то, что сегодня у нас один из основных вопросов, это выслушать хотя бы коротко здесь в плане татарское развитие стратегии в будущем, там через 10 лет, через 20, через 50, да, вот коротко каждый скажет, но мы к этому очень близко к сердцу отнеслись, вот когда эти проблемы были с языком в Казани, да. Ну, нас, будем считать, казанцы, товарищи, да, многие, может быть, не вы, обвиняют в том, что мы пикеты не устраивали, там, рот не закрывали, там, что-то, но мы немножко другой политики придерживаемся. Мы лучше с молодежью лишний раз, 10 раз встретимся, лучше вот эти тренинги мы проводим с молодежью. Тренинги у нас, вот это внушение, у нас они направлены на любовь, ведь у нас главная задача, чтобы вся молодежь поняла вот эту необходимость татарского языка, любовь к татарскому языку. Шуңар біз яшьләргә, оларга рух булсын яларның, иманлык булсын, ярату булсын, менә кирәклеген аңласыннар алар. Менә шул эшне без инде 21 ел монда шулай итеп эшне шундай алып барабыз. Вот. И вот насколько у нас это получается, у нас создаются татарские семьи. Сейчас, что касается, я уж тогда коротко, значит, что касается стратегии, вот 2-3 предложения. Первое, я считаю, что стратегия должна быть выработана на все возрастные категории. Да? Первая стратегия должен быть акцент на молодые семьи, созданные вот у нас в штабе. И второй акцент это на, значит, поменять политику и мышление татарских учителей. Нам мало сегодня изучать, значит, объяснять татарский язык. Нам нужно, чтобы у нас дети, значит, воспитывались и уже были сформированы идеологически уже с любовью, с потребностью и в жизни, чтобы они несли этот татарский язык, и не только сами. Они обращались к младшему поколению, обращались к друзьям, чтобы каждый татарин уже стал идеологом и понимал значение. Поэтому вот у нас для яслей это сказки Шурале, значит, тренинг такой, для школьного возраста другой. И так вот поэтапно, значит, ну мы в письменном виде еще все остальное распишем. Мы провели здесь
значит, 11 круглых столов вот по татарскому языку, поэтому у нас предложений очень много. Все мы их напечатаем. Вот, пожалуйста, я бы очень вас просил всех следить за нашими сайтами, посмотреть эти предложения, обсуждать их активно. Ждем от вас активных комментариев, ждем от вас лайков, ждем от вас, чтобы вы на наших сайтах обсуждали все это. Спасибо. Татар конгресс турында соңғы вакытта шуточный заголовок даже появился. Былай конгресс надалар всепланетный и межгалактический конгресс татар деген исем чыкты. Ул төслеккә якын, чөнки татарлар дөнья буенча сибелделәр. Сибелү процессы дәвам итә кызганычка каршы. Хәзер 40-тан артык илдә татар оешмалары бар. Урта Азияны алмыйм да, анда татарлар күп. Аның яхшы ягы, начар ягы да бар. Илемделәр тоту бик авыр. Шуңа да карамастан татар конгрессы эшен дәвам итә. Һәм менә безнең алдагы эшләрнең әһәмиятле эшләрнең берсе ул стратегия буенча булачак. Ул турыда мин аерым әйтермен. Эшкә керешкәнче бер-ике сүз әйтергә уйлыйм башта татар штабы турында. Безгә бу татар оешманың, татар штабының эшчәнлеге таныш. Һәм без ул эшне хуплыйбыз. Шул уңайда мин менә Рөстәм әфәндегә алып килдем татар конгрессы исеменнән мактау грамотасы. Без аңа тәкъдим итәбез бу эшне дәвам итәргә. Һәм безнең ятып официаль тәкъдим ясала. Бөтен татар конгрессына татар штабы керсен иде. Сезне котлауга рөхсәт итегез. Чөнки берләштерүче бер оешма кирәк. Татарлар алар Мәскәүдә бик күп тордылар. Бер тирәгә җылга кирәк әзрәк. Яһүдләрдә үрнәк алыгыз. Икенче әйбер. Менә монда бераз артык журнал. Минем кулда бар. Сез аны карый аласыз. Без мондый фикергә килдек. Кызгайча каршы татарларның милли аңы җитәрлек дәрәҗәдә үсмәгән. Һәм шуңа күрә безгә кирәк булды һәрбер гади татарга барып җитәрлек бер журнал. Аны безнең президентның ярдәме белән без чыгара башладык. Ул ежеквартальник, калын гына. Һәм сез аны алып карасагыз, күрәсез, анда безнең тарихның төрле яклары язылган. Бу журнал белән бәйле безнең краеведлар хәрәкәте. Әлбәттә, Алимҗан әйтеп китер әле. Biz hali Tatariston krayetlарын uyushtirdik, registratsiya o'tdik. Bora protsess Rossiya bo'yicha registratsiya yasau. So'nggi vaqtda chiqdi 3 mingdan ortiq tatar avullari tarixi. Tog'da yozalar. Agar ularning shu jurnal bilan shu tarixlar barasida birlashtirsak, yangi tatar tarixi barligiga kelajak. Ham anda biz ularda eshitmagan narsalar da bor. Bu jurnalda shulay bo'lacak. Shunga ko'ra men sizga taqdim etgan bu jurnalga e'tibor etirga, u Tatar kongressining saytida ilinib turacak. Endi birinchi nomer ilingan, ikkinchisi ham uchinchisi ilinacak hozir. Shunda kirib qoriy olasiz jurnalda. Men sizga murojaat etdim, kimda tilagi bor yozirga ekan, unda elektron adresi bor. Tartiblari yozilgan chek yozirga, shunga ko'ra sizdan maqolada kutamiz. Rahim etamiz. Biz regionlar bo'yicha yurib chiqarga o'ylaymiz. Azrak bo'lgan kishilarni to'plab kerak. Lekin mümkünlikler var boshqachada. Hozir Tatar kongressining saytida ochildi ayrim bir bit taqdimlar degan strategiya. Desa endi kishi o'zi o'ylagancha taqdimlarni jibara oladi Tatar kongressina. Biz uni jiyashaqmiz, ham ondan so'ng ishkartib, ondan fikrlarni to'plab olashaqmiz. Ondan so'ng tag'i bir usul bor. Biz murojaat etdik. Butun o'rinlarda bo'lgan tatar uyushmalarına. Uyushmalar isminden de bizga murojaat yasaganlar. Ular nechik o'ylaylar, tatar regionlarda yashagan tatarlar. Baxtga qarshi tatarlar ko'plab yashagan regionlarda aqlli kishilar ko'p. Shunga ko'ra men ishonam, bizga taqdimlar kirdi deb. Ularni borisini birga birlashtirgach, biz bir ofitsial dokument ishlab chiqara olamiz. Ishlav usullari bo'lay bo'lacak. Kelasi yilning boshidan Qozonda 2 tadbir bo'lar deb o'ylayman men. Boshda bir simpozium. Shu problem bo'yicha unda ko'p kishi qatnashmas. Bu yanvar yoki fevralda. Ondan so'ng jiyamiz zo'r bir konferensiya. Kim narsa bo'lsa aytala, shunday kishilarni. May oyida bizning plan bo'yicha biz
стратегияның беренче варианты эшләп чыгарга тиешбез. Ахыргы варианты бетерелергә тиеш. Киләсе елның августына я сентябрена. Ondan соң беләсең данары безгә бирәсе була хөкүмәткә, алар да караячаклар тирәякларын. Әмма мин эдәгелектән иҗтимагый эшләштән кешеләргә әйтәләм. Безгә чиновникларга бик ышанмаска кирәк, күбрәк иҗтимагый хәрәкәт һәм аерым экспертлар фикерен җыярга кирәк. Чиновниклар һәр вакытта да эшне үз юнәлешенә боралар, ә безгә күбрәк милләт мәнфәгатен кайгырткан документ эшләргә кирәк. Аннан соң мин уйлыйм, киңрәк фикерләргә тырышырга кирәк булыр. Менә барыгыз да күрдегез, без алдан хәзерлексез килеп кирдек кайбер мәсьәләләргә. Менә килеп чыкты укыту теле проблемасы. Безнең өчен бу яңа бер түгел. Бу процесс башланды 2004 елдан. Без әкренләп позицияны югалта бардык. Һәм менә ахырчыкта барып терәлдек. Хәзер кимә кымга ситуация шундакта начар. Мен сезгә әйтәләм, Казанда шактый татар гимназияләре бар. Ләкин аларның да күпчелеге күчте рус телендә укытырга. Татар теле әдәбияты калды, укыт предмет буларак. Күп укыту русча бара. Һәм ни өчен? Ата-аналар таләп итәләр русча укытуда. Бераз эшләп булмый. Һәм үз форумларында китәләр. Ансы башка әйберләр. Шуңа күрә менә без ата-аналарның психологиясын үзгәртмичә торып, элиталы мәктәп төзеп торып, без татар телен аякка бастыра алмаячакбыз. Шулай ук милли университет проблемасы да шул килеш калып килә. Әле бер генә милли университет буенча эшкә яраклы концепция юк. Шуңа күрә хәзерге вакытта сүз бара күбрәк Казан университеты эчендә элекке пет институтының бер калдыгын гына торгызу турында. Чөнки эшләр кайсы якта начар, татар телен һәм әдәбиятын укытырга да укытучылар җитми башладылар хәзер. Шундый ситуация. Ул безнеке генә түгел, ә бөтен Россия буенча шул процесс бара. Игътибар итсәгез, менә Казаннан бер галим бер укытучы судлашты. Шмаков, ул татар кешесе түгел. Хәзер без көтәбез Россия югары судының карарын, мотивировочный эшен. Безгә аңлатырга тиешләр. Ни өчен татар теле дәүләт теле буларак укытылмый? Хәзер бик кызык ситуациялар Казанда һәм башка урыннарда. Мәсәлән, Чуваш кызлары, урыс малайлары кайберләр әйтәләр, без татарча укырга телибез. Һәм алар татарча уку өчен язырга тиешләр, родной язык татарский дип. Чөнки дәүләт теле буларак татар телен укытып булмый хәзер. Образовательный стандартларда ул нәрсә каралмаган. Бик сәер хәлгә калдык хәзер. Менә Россиянең югары суд карар чыгарган вакытта без күрәчәкбез. Элек бар иде Россия Конституцион судының бер карары, ике телдә тигез дәрәҗәдә укытырга дигән, мөмкин дигән карары. Хәзер Россиянең Верховный суды суд карарын чыгарыр, ул вакытта без күрәбез. Татар телен һәм башка милли телләрне дәүләт теле буларак укытып буламы, юкмы? Дигән сорауга җавап булачак. Булар барысы да концептуаль мәсьәләләр. Шуңа күрә аны бер адымда гына чишеп булмый, чөнки дәүләт катлаулы структуралы. Безгә шушы законнар кысасында хәрәкәтләр кирәк булачак, һәм ул җиңел булмас дип уйлыйм мин. Менә без шушы проблемаларның барысын бергә уйлап хәл итәргә тиешбез. Мин сезгә һәр күп сөйләмим, ул бик күп кырлы проблема, менә берсен генә әйтеп китәм. Сез барыгыз да ишетеп беләсез, Татарстанда авылда башка төбәкләргә караганда хәл яхшырак. Экономик яктан халык та бар авылда. Әмма татарның бит нигезе инде ул авыл. Авылда хәзер ярты халык пенсионерлар. Ярты халык. Авыл бөтен татарның авылда хәзер Татарстанда калды 30% гына. Алдагы 15-20 елда ул пенсионерлар үлеп бетәчәкләр табигый афәттә. Димәк, безнең авылда нигез бетә хәзер. Шуңа күрә без милләт буларак яшәргә уйласак, милли тормышны шәһәргә күчерергә тиешбез. Авыл сез беләсез, җиңел әйбер түгел шуңа. Андый берләр бик күп. Кызганча каршы бала туу аз татарларда, безнең сан кимеп бара, ассимиляциядә бара. Шуңа күрә бу әйберләребез барысында алга таба уйлап, үзебезнең хәрәкәтләрне эшләргә тиешбез. Менә сүзне төгәлләйм, хәзер сорауларыгызга җавап бирәмен.
Безгә кирәк сезнең фикерләр урыннардан. Чөнки без күп нәрсәләрне күрсәк тә, бөтен нәрсәне күреп бетә алмыйбыз. Шуңа күрә теләкләрегезне безгә җиткерегез. Журнал аркылы җиткерергә була, интернет сайтлар аркылы җиткерергә була. Без барысын да җыеп анализларбыз. Рәхмәт. Сөзне Альберт Бурхановқа берик. Альберт, а вы расскажете про Всетатарское общество краеведов, про журнал? Зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләр, Мәскәүдә яшәүче милләттәшләр, беренче чиратта һәм кунаклар. Мин Мәскәүдә вакытында үземдә яшәдем, Мәскәү дәүләт университетында һәм Лобня шәһәрендә һәм Великий Калининград Подлипки дачында яшәйм, поэтому Мәскәү өлкәсен яхшы беләм һәм Мәскәүне дә яхшы беләм. Нәрсә әйтәсем килә? Мин 94 елда Мәскәүдән Казанга күчтем, Элек Урта Азияда яшәгән идем. Менә безнең татар халкы, мин 94 елда Казанга кайткач, беренче нәрсә игътибар иттем. Безнең татар авыллары, регионнары, төбәкләре өйрәнелмәгән. Шуның өчен археолог буларак мин тәүдә Казан артыннан башлап җибәрдем. И әкренләп аңладым. Археология һәйкәлләрен генә өйрәнеп булмый, монда кирәк кабер ташларында эпиграфика, монда безнең мәчетләр һәм архитектура һәйкәлләрендә һәм һәрвакыт әйтә торганнар, татарларның руслар килгәнче промышленности булмаган. Шуны да уйлый башладым. Бакыр базлары һәм башка. Ул дөрес булды. Берничә ел үтте, менә күптән түгел 14-15 елларда халык безнең әйтергә кирәк, халык сусаган, безнең җитәкчеләр дә аңлый башладылар. Авылларны өйрәнергә кирәк. Һәм әйтим. Хәзер инде Татарстанның галимнәре дә, төбәкчеләр дә, краеведларда әйтәбез, общественные деятели һәм җирле муниципаль район хөкүмәтләренең вәкилләре һәм зур хөкүмәтнең вәкилләре дә аңлый башладылар. Татар авылларны өйрәнергә кирәк. Татар авылларын нигә кирәк өйрәнү? Шуның өчен biz инде 15-нче, 16-нчы, 17-нче елларда безнең төбәкчеләрнең или төбәк өйрәнүчеләрнең, краеведларның оешмалары без җыя башладык, аларны оештыру башладык. Һәм менә бүгенге көннәрдә әйткәндә, 2 форум үтте, регионнарда шактый гына кызык оештыру конференциялары үтте. Ульяновскида, Башкортстанда һәм башка менә күптән түгел Курган өлкәсендә кайттым, монда оешулар булды, безнең эшләр бара, кызык регионнар, өйрәнелмәгән регионнар. Шуны әйтеп китәргә кирәк. Без инде шактый гына зур эшләр эшләдек һәм 2 форум үткәргәч, менә Дамир әфәнде әйтте, монда без журналда башып җибәрдек, хөкүмәткә рәхмәт. Ул журналны оештырганда беренче чираттан учредитель булып безнең конгресс булды, икенче безнең татар төбәкчеләренең оешмасы. Журнал матурына чыгып бара, халык кызыксына башлады, сез аны күрдегез, аңлыйсыз хәзер. Икенчедән, бу журналның регистрациясы үтте, безнең Татарстан төбәкчеләренең оешмасы да регистрация үтте быел март айында. Шуннан соң инде күп эшләр эшләнә. Районнарда без фәнни гамәли конференциялар үткәрәбез. Күбрәк район тарихы, авыл тарихы һәм башка күбрәк Татарстанда һәр оешмалар төзелеп бетте, безнең эш бара. Һәр читкә чыгара кирәк. Ләкин безнең субъективный фактор буенча Россияныкы бераз оешманың эше тукталды. Күп кеше аны аңлый, нигә? Безгә ярдәм җитмәй иде. Безгә менә мәсәлән мин үзем генә шундый вакытта күбрәк эшлим, конгресс бераз ярдәм итә. Беренче ярдәмче кирәк, аларда эшләргә регионнарда да, Казанда ул җитми, ул проблема бар әле. Ләкин мин ышанам, то безнең җитәкчеләр ярдәм итәр дип ул проблема буенча да. Безнең инде төрле юнәлештә эшләр бара. Аны санап китәсем килми, ул зур булыр, зак. Ләкин әйтәсем килә. Безнең зур стратегия, менә милләтне караганда, краеведларында өлеше булырга мөмкин. Чөнки без бергә җыелып, яңадан әйтәм, галимнәр һәм специалистлар, икенче краеведлар, өченче җәмәгать оешмалары, дин әһелләре, дүртенчесе инде бу хөкүмәт вәкилләре бергә берләшеп, без бер нәрсә уйларга тиеш. Һәр татар авылының тарихы булырга тиеш. Һәр татар авылының, һәр кешенең безнең паспорт бар, шуның шикелле авылының тарихы да булырга тиеш. Төрле китаплар чыгып тора. Менә Ширмешан районында Татарстанда гына 42 авыл бар. Ләкин 74 китап чыкты уже авыллар тарихы. Бер генә район. Төрле районнар төрлечә. Шуның өчен кайсы регионнардан нәрсә юк, но безнең Татарстанда шактый эш бара, Башкортстанда бара һәм башка регионнарда.
Пензада һәм башка. Шуның өчен мин булай дип уйлыйм. Һәр ул китапка керергә тиеш. Әле төрле китаплар чыга. Кайсы бик ватан сугышы, кемдер биография, шәхесләр турында, кемдер 17-нче гасырдан башлап, кемдер археология материаллары кертә. Шактый кызык китаплар чыгып тора. Әкренләп ел сайын ул китапларның эчтәлеге үзгәрер, тирәнрәк булыр, яхшырак булыр китаплар чыгаргач, ул без яңа буыннарга тарихы барып та җитәр. Шуның өчен беренче менә бу безнең мәсьәлә бу тарихны язу. Икенче мәсьәлә яхшы эшләүче, яшәүче авылларны саклау. Камаларны алга алып бару. Шундай авыллар күп. Мәсәлән, Йөризәнне беләсез, Төмәнәкне беләсез, һәм башка авылларны санап чыгарга була. Бер 50-гә якын зур яхшы авыллар эшли. Юкка чыккан авылларында күтәрә кирәк. Юкка чыгарга якынлашкан авылларны туктатырга кирәк проблемаларны. Ләкин стратегия алга карап бергә җыелып без стратегияны белергә тиеш. Татар авылларының булачагы 50 елдан 60 елдан без авылны саклап калсак, без нәрсәләр проблемалар? Анда мәктәптә сакланырга тиеш, анда халыкта демография булырга тиеш һәм башка мәсьәләләр. Дамир әфәнде әйтте, шәһәргә күчәбез дип. Бер яктан дөрес, авылны сакламасак эш булмый. Анда җирне вакытыннан алачаклар әле проблема анда. Шуннан соң авылны саклагач без телне дә саклыйбыз, мәдәниятне дә саклыйбыз, үзебезнең җиребезне дә саклыйбыз, республикабызны да саклыйбыз һәм татар милләтендә. Әле генә барып кайттым күргән өлкәсендә 4 юнәлештә эшләдем. Археолог һәйкәлләре, кабер ташлары. Менә Звериноголовка дигән авылда татарлар бетеп бара. Ләкин зияратында 103 кабер ташын өйрәнеп чыктык, җыйдык материалларын. Шул авылда бик кызык мәчет сакланган. 1827 ел төзи башлаганнар, 54-тә төзи бетергәннәр. 37 елда регистрация үткән. Шул мәчет сакланган, ләкин ул мәчеткә йөрүчеләр юк. Бик кызык мәчет. Шундый нәрсәләрне карап чыкканда, без күргәнгә барганда ишә бер мәсьәләне күрдек. Күп регионнарда безне кертмәскә тырыштылар, татар мәктәпләренә. Ләкин руслашу бара. Һәр директор мәктәп директорлары куркып, татарча сөйләргә рөхсәт бирмәделәр. Беренче мәктәптә генә андый нәрсә булды. Күп нәрсә турында әйтәсем килә. Шуның өчен мин кыскача гына әйтәм, вакытыгызны алмыйча. Бүгенге җыелышка сезнең җыелу өчен безне кунакка чакыру өчен сезгә бик зур рәхмәт. Төбәкчеләрне һәр берләшеп, без һәр регионда төбәкчеләрнең оешмаларын төзергә тиешбез һәм конгресска һәм башка оешмаларга ярдәм итәргә тиешбез. Бик зур рәхмәт. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Миндә Дамировлар белән, Алек әфәнделәр белән бергә янәшәгән Йөгәш бу проблемаларны шактый белә башладым. Төбәк тарихын язу проблемаларын сезгә ике генә моментка тукталып китәсем килә. Беренчедән менә кемнәрнең чыгышы авыл җирләренә бәйле. Чөнки авыл тарихларын яза башласалар, күп кенә кеше нәрсәдән башларга, ничек язарга, архивларга ничек барып җитәргә дип бик кыен хәлдә кала. Менә мин күптән түгел генә үзебездәге Татарстандагы Теләш районының Алан авылы тарихы турында китап чыкты. Беләсең, автончик бик гади генә иткән, әмма гади булса да ул бик кирәкле һәм авылда һәр кешегә ул китап кадерле булачак. Ул авыл тарихын язганда авылның бөтен йортларын җыеп чыгып, авылдагы нигезләр тарихын язган. Менә шу нигездә 3 буын, 4 буын кемнәр яшәгән, алар кая киткәннәр, кайда туганнары бар. Менә бу да тарих. Demek işte isterikler olsa da burada tarih. Bu sefer ikincisi yine Rüstem Efendi bilen söylüyor da o şunu bir kızıkla takdim etken idi. Çünkü bildiğimce sizde Tatar mektepleri bölümünde etno kampanya mektep var. Hem 10 milyon mu 12 milyon mu kişi yaşayan Moskova için az. Yakşam mektepler başarılı tırışlarız idi. Elbette benim okutuşlarına sağlanan işitkenim var. Biz vekillikten yaydım sıradık, şıkıvallardan yaydım sıradık, milli medeni mektebe kitekçilerinden yaydım sıradık. Ama Tatar tili okutuşlarına türerge, hizmet hakkı türerge akşata varmadık diyen. Elbette bu bir gacab indi. Yılda Gülmettinif'te benim anladığım şey yaydım itege bir başkanlık durmağın. Belki bana hazır yaydan biter, belki de her halde benim anladığım şey Moskova'da hayırlı kişiler var.
Anasın bir tane yakşam mektepler uyuşturup bula. Anasın Üstüm Efendi Cemaliyev bir kızık takdim etken idi. Buna zamanında bir 19. asırda 18'de Rus dvaranları gayrelerine ukutuşlar şakırıp Fransız dili öğretkenler. En iyi geldik şuraya. Mesela benim üzümden ruh paydaşım tepkimleşim Gülnur degen hanım Moskova'da yaşıyor. O bir eyahatlanıp şakırsan gelip Tatar dili edebiyatı bu işe dersler bir ala. Demek geldik şular üzerine Tatar dili edebiyatı ukutuşlarını şakırıp balalarına Tuğan dil dersleri de getirmişler. Benim şey bana bir kıyım değil. Ondan sonra benim hatımın Tuğanı yaşımında Moskova'da o indi balık bistesinden, yigide şu kazan tiyasinden indi. Ben şimdi şey halt tiyol indi mene kompaniyasının parlasının stilinde Ruslar biz kimsini diye bizinde kimsini hisse hatına bilen yeri barganda hatına yeri aytayken benim bile oramda Tatarca söyleşmedi. Mene indi bu bizim Tatarlarından kimsini diyen söz. Mene şöyle kimsini yaşamasa gidi indi bizimizin halal sıfatımız bilen oramda da ailede de metroda da Tatarca söyleşirge uyalmasak idi. Rahmet iktidarınızga. Bilasizmi, mana bugun bir shunday aybat chiqishlar bo'ldi. Mana bizning tatar tili turida. Mening fikrim bo'yicha tatar tili qanaqa aybat sinsin muzika aşağıda öğrenirge bo'lar. Bolalar sadigidan boshlab maktabda yuqori bilim o'qigan yigitlarda masalan aralashib dunyoda da villalar aralashalar u da yordam etardi deb o'ylayman. Muzika u shunday ayber deb aytibdi bu духовный rizq. U mana qanna kishining kirsa Tatar kişisi, Tatar balalar oyun formasında balalar beyramlarında ne şunda da Tatar jırlar bilen öğrenip ne şu ne işte betiminde ne tilek tudura, şunun tilekin tudura diye. Mesela mene aligне Tuvada buldum, Hakasi'de buldum ne. Amda mene alarның халык традициялары безгә караганда күрәсең җираграк малар тирәнрәк безгә караганда күбрәк безгә караганда тамырлырак, яхшырак сакланган. Чөнки без центрда алар җирак, аларның музыка кораллары сакланган. Бездә юк. Neler uz halk kilerin başkaralar müzik kararlarında her bir klip çıkı diye belirlerinde her bir klip çıktığı aslında birinci kilerin başkarlarında şu an göre mene daha bir zor problema bizde bizden halk bütün türklerde var каждый тюркский человек страна имеет эти инструменты да свои. Кроме нашего народа, даже у башкир ситуация гораздо лучше, чем у нас. У нас, кроме вот палки, курай деп айтамыз, лыжный таяқтан ясыдыры біздің бір өзішчан композитор, а башқа даже материал да жоқ еді. Музыка училищесінде отырады Жуковский урамында. Но аңа да рахмет, ол өз тілегі білен ясыдыры, анда бет тигез тишекләр, билеп тишекләр ясарга кирәк, күпме тишек ясарга кирәк курай булсын өчен. Мәсәлән, дәсе? Да. Иракда түгел, юк. Иракда түгел. И нәрсә демәкче идем? Бәлки Иракда да ясыйдыр, биналарын белмим. Ага. Ну, менә шуңа күрә ничек дип әйтим, такие широкие понятия да караганда, менә без ничек дип әйтим инде менә зур проблемалар күтәрәбез. Ләкин хәл итер өчен
Менә бу проблеманы, mesela менә Казахстанда алыйк, Азербайджанда алыйк. Менә Милли университет дип әйттегез, Бакуда бар Милли музыка университеты, айрым академический консерватория һәм Милли университет бар. Бездә алар бер нәрсә дә юк. Музыка кораллары сакланмаган. Түркмен булсынмы, таджик булсынмы, үзбек булсынмы, даже менә якут булсынмы, Тува кешесе булсынмы, бөтенсендә бар. Менә Башкортстанда проягына түгел, башка музыка кораллары шундый мастеровой кешеләр бар, алар ясыйлар. Бездә юк. Менә Кылкыбызда бар иде, Домбрада бар иде, Житиендә бар иде, Адырнада бар иде. Башка халыкларда менә алар сакланган гына түгел, бүгенге көндә мастерскойлар бар. Менә бу бик зур проблема. Әйтеп торам бит, менә мин җиңмәгән нәрсәләргә сезнең алдында. Ләкин менә бу проблемалар күтәрелә икән, мин шул стадым генә, рәхмәт сезгә. Күбесе файдалана рус чыганаклары белән генә. Җитешсезлек нәрсәдә, ана телен белмәүдә, иске гарәп, хәтта латин нигезендә язылган газеталарны укый алмыйлар. Анысыз милли тормышны күз алдына китереп булмый. Әйтик, тулысынча милли тормышны, милләтнең рухи тормышын bütünlәй чагылдырмаса да газеталар, журналлар, анда барыбер күбрәк сакланган рус чыганакларына караганда. Шуңа күрә бу нәрсәгә яшьләрне тарткан вакытта үзебезнең иске әлифбабызны гарәп графикасы буенча аны öğrenirge kирәк яшьләргә. Зур группа булмасын, чыганаклар күп. Birinci номердан башлап, әйтик, Нур газетасының birinci номерынан башлап, соңгысына кадәр. Оренбургта чыга торган Вакыт газетасы, Тулайым диярлек, Кыяш, Йылдыз калында чыккан газеталар һәммәсе Мәскәүдә бар. Ленин библиотекасының вакытлы матбугат бүлегендә. Әмма хәзерге яшьләр бу чыганакларга мөрәҗәгать итү түгел, үзләренең бабалары фронттан гарәп графикасы белән уллыкта алар өйрәнгән булган әле. Шуларның да хатларын укый алмыйлар. Миңа бик күп хатлар шулай килә иде. Хәзерге алфавитка күчергә. Аннан кай вакыт шундый нәрсәләр белән мөрәҗәгать итәләр мәчеткә. Мәчет бит ул дин ягына сукалый. Гади татар хатларын да укый алмыйлар. Чөнки аның өчен татар телен белергә кирәк. Әдәби телне дә, үз шибәңне дә, то есть үз диалектын да белергә кирәк. Бу эш катлаулы, ләкин өметсезлек булмасын, һәр нәрсәгә дирәгең булса, өйрәнеп була. Шуңа күрә яшьләрне мин чакырдым бу нәрсә. Үзебезнең чыганакларны юкка югалтмасыннар иде. Миңа шундый бер хәбәр әйтте, Мариэльдән бер рус егете бездә ди татар газеталарын, татар журналларын милли китапханадан бу 5-6 елыннан алдын булды, артыграк булмаса. Чыгарып ташлыйлар ди. Чөнки анда үзләренең кадрлары калмаган, беренчедән, аннан нигә марилар безнең мәдәният турында, безнең телебез хакында кайгырсыннар. Татар үзе кайгырмаса, аның өчен
кайгыручан кишилер болмaz, кайгыртучулар. Краткое резюме. Ахмед Галимов рассказал, что... Аннан, Галимнарыбыз, ихтибар берегіз, kübrek ihtibar berigіз Kasim yerligine. Çünkü Kasim yugalıp bara. Anda bütün rayon boyunca, şehir boyunca 2000 Tatar barıydı bu 20 yıllar bundan aldın. Lakin min bulganda indi katnaş saf nikahlar yok idi. Hemmesi katnaş nikahlar. Demek onun da belki 1000 kalgandır hazır tilini bilgen kişilerle. Когда стратегия diler 15-20 yıl, ekonomik strategiya 5-10 yıl, нәрсе irtege bir секундga bola, biz аны сөйләшергә bir de artık yaratmayız. Çünkü ol kıyınırak. Strategiya karaganda taktika kiragirek. Min şul turda olayım. Şul turda uylana biz mındağı bizden yetekşimiz kayal görünmeyeli. Yasavi Yamalev. Biz uyladık neyse durumda. Yamalev efendi bilen. Bir neçe atnadan, bir yarta aydan, şuşu tirede söyleşirge nerse turunda евреи, татары и евреи в современном мире. Потому что и по этой части он даже недавно съездил в Израиль. Потом он с докладом выступит. Потому что нужно изучить. Эти две нации имеют совершенно похожую свою историю. И численность примерно одинаковая. Татар 10 миллионов, примерно 4 миллиона в Татарстане, остальные 5-6 миллионов разбросаны по России, СНГ и другим странам. То же самое евреи. Их не так много, около 50 миллионов максимум. Они разбросаны еще больше. Здесь есть чему учиться у евреев, татарам. Это было бы интересно. Это было бы интересно, особенно в финансово-экономической сфере. Вот мы собираемся с тактической точки зрения изучить этот вопрос. И нашей молодежи стоит заглянуть, каким образом евреи умеют, держат финансово-экономическую систему во многих странах мира, в том числе США и других странах. Каким образом молодежь может участвовать в торгово-экономических вопросах не только Татарстана, но и России. Вот это важно. На мой взгляд, это важно, есть чем об этом говорить. Я поэтому я еще раз благодарю Дамира, который приехал оттуда, профессора Бурханова и нашего дорогого композитора, не только композитора Татарстана, но и композитора России, который недавно мы слушали его новые произведения. Это было интересно. Это спасибо большое, что работа идет. Давайте немного вернемся к тактике. Мой призыв в этом. Спасибо большое. Музыкal xazina bizni saqlab qoldirgan, adabiy xazina bizni saqlab qoldirgan. Chunki tatar tilini yo'qotgan bolalarning da miyine sinib qala tatar mыңнары. Үзәк телевидениенең дикторы Максим Шарафутдинов ул әйтә, әйди, минем татар әбикемдә, ул аның сүзе инде. Әбикемдә һәр вакыт татар концертларын куядыр диде радиодан. Мин тыңлап каладыр, күңелемдә бик калды бу киләр ди. Шуңа күрә безнең шул программада менә бу нокталар булырга тиеш әлбәттә, име? Аннары соң мин шунысын әйтәсем килә. Тел дибез. Иң мөһиме татар халкының рухын саклап калырга. Татар халкына хас булган иң гүзәл сыйфатларны саклап калырга. Инде балачакны даже экскурсияда булганда Петербургта улым шулай горурланып кайткан. Экскурсовод ди әни сөйләде ди. Менә бу харчевняларда, рестораннарда только татарларны гына алганнар ди. Официантлар итеп, чөнки алар чиста, пөхтә, алар эчми, беләсезме? Татар халкына хас булган сыйфатларыбыз бар. Аннары соң әйтәләр, шундый фикер бар. Татарны яратмыйлар, татарның эшен яраталар. Эш сөючәнлек, тырышлык, әдәплелек, олыны олы итү,
ішмей, тартмай, ғұрып-ғадатларны сақлап, білесізме? Татарша сөйлеше білмеген ұлым да қызы туғаш мәшітнің сайтынан түшіріп алған айфонына дұға балаңның құлағына оқырға. Шул айфонынан қарап, туған баласына шул дұғаларны оқыды. Чөнки ол ең башта татар жігіті. Ең башта, білесізме? Рухыбызны саклау буенча, шуңар күрә вот воспитательный момент. Без дәреслек дәреслектер өйрәтик. Менә воспитательные такие вот моменты булырга тиеш обязательно. Аннары соң шундый нәрсәгә кирәк ул татар теле имештер дә. Менә рөхсәт итегез, берничә мисал китерәм. Үземнең генә тормыштан. Җир шарының кайсы гына почмагына барып керсәм дә, татар теле миңа кирәк булды. Ничек алай дисез? Ничек кирәк булды? Финляндиядә фин татарлары русча белмиләр, татарча беләләр. Хәзер, значит, Финляндия парламентыннан аларның дуслары, буларда кунакта Россия депутаты икән. Ой, таныштырыгыз, давай безгә чакырып алабыз парламентка, чөнки безнең сорауларыбыз җыелды шактый гына. Хәзер ничек инде? Финнар русча белми, мин английча белмим. Фин татарлары русча белми. Шулай итеп мин рәхәтләнеп тегеләргә татарча җавап бирәм. Финнар татарчадан финча тәрҗемә итеп торалар, беләсезме? Шулай итеп шунда кирәк булды. Инде хәзер хәтерлисезме? Татар хатыны ниләр күрми дигән спектакль бар иде бер заман. Менә хәзерге заман татар хатыны чыннан да ниләр күрми. Мәсәлән, штаб-квартира НАТОга мин җитәкче булдым. Россия парламентының делегациясына. Хәзер мине таныштыралар, мин бит инде җитәкче. Так, НАТО офицеры. Баксаң күрсәң, НАТО офицеры минем белән татарча сөйләшә башлады. Исем дә китмәде, как будто бөтен штаб-квартира НАТО татарча сөйләшергә тиеш. Как будто исем дә китмәде. Нәрсә булып чыкты? Бу төрек генералы икән. Турция тоже члены НАТО. Так, хәзер сөйләшәбез инде 40 дишә ике дәүләт арасындагы күпме сорау нәрсә генә сөйләшеп бетермәдек. Минем делегация шаккатып тора. Да вы на каком языке с ними говорили? Мин күкрәк киеп татар телендә әйтәм сөйләштем. Татар телендә. Төркиянең татар шундый өлкәләре бар икән дә, бу күрәмсең шул тирәдә үскән җегет булып чыкты. Чөнки аннары Кониядә мин конгресста булгач, мине аэропортка озата китте замминистра культуры. Юл буе татарча сөйләштек. Ул кыз тоже шул төрек, үзе төрек, татарлар арасында шундый авылда үскән икән. Бәгыркәйләрем, шул ук Бельгиядә, шушы штаб-квартира НАТОда тәрҗемәче итеп безгә чакырып алдылар. А что людям не интересно? Я говорю о престиже татарского языка. Я говорю о необходимости татарского языка. Друзья, интересно или мне закругляться? Вы представляете, в штаб-квартире НАТО переводчика пригласили из Парижа. Оказалось, этот переводчик, его зовут Рашид Янбухтин. Нет, вы представляете, наши бы даже не подумали. А вот натовцы подумали, что руководитель делегации татарка, и переводчиком пригласили татарина. Вы представляете? Оказывается, он родом из Петербурга, в Институте иностранных языков учился. Там училась француженка, которая приехала русский язык изучать. И вот он женился на ней и таким образом в Париже работает. Вот таким образом, друзья мои. А когда мы прилетели в Америку, ждем следующего самолета до Бостона, так? И, значит, мне дали телефон нью-йоркских татар. Значит, поднимаю телефон, трубку, говорю, опять у всех челюсти отпали. На каком это языке вы тут с американцами разговариваете? Я опять грудь колесом на татарском языке говорю. Друзья, я могу продолжать много таких примеров. Так в жизни, вот сколько всего этого было, я хочу сказать, даже якобы Ленину принадлежит выражение, что татарский язык – это ключ к пониманию целой группы тюркских языков и так далее. Да, друзья мои, вот так. Спасибо. Тамақ белән җырлаган вакытта эпосны аларны бөтен
алтайларның һәм тибетларның батырлары һәм урухлары шунда җыела тыңларга дип. Аңа шамаска да була. Әмма мин уйлыйм, музыкада бар шундай бер. Аны теге логик нәрсә китереп җиткереп булмый. Ул телдә дә бар. Шуңа күрә без тел турында уйлаган вакытта ныграк фикерләргә тиешбез. Менә мәрхүм Мирза Махмутов, ул гомер буе эшләде Татарстанда, ул иде бер вакыт мәгариф министры озак кына. Ул безгә аңлатты. Ул арабист, карап яхшы беләдер. Революциянең татар теленнән 10,000 гарәп фарсы алынмасын төшереп калдырганнар. Һәм карт кеше инде безгә әйтте. Шу чынчылар төшеп калганнан соң татарларның үзләренең фәлсәфәләре бетте. Чөнки төшереп калдырганнар дингә һәм фәлсәфәгә кагылган терминнарны, керткәннәр марксизм-ленинизм терминнарын, татарча китаплар чыккан шул темага. Һәм без хәзер дә татарлар үзебезнең фәлсәфә телен кире кайтармадык әле. Бер акыллы кеше әйткән, Эдвард Кокер дигән. Әгәр дә милләтнең үз фәлсәфәсе юк икән, ул дөньяда юк. Шуңа күрә тел мәсьәләсе гади түгел. Шуңа күрә без фикерләгән вакытта төрле яктарларга тиешбез. Мен сезгә тагы бер тапкыр мәҗлес әйттем. Безгә күбрәк тәкъдимләр кирәк. Нинди нәрсә эшләргә? Сезнең фикерләрегез ничегрәк бу мәсьәләләр тирәсендә? Чөнки проблема катлаулы булса, сезнең яктан күбрәк тәкъдим булса, безнең өчен файдалырак. Бу бираздан соң, бу 2 сәгатьтән соң юлга кузгалганнан теге китапны миңа кире бирә. Әйтәм, нигә кире бирәсез? Алып кайтыгыз. Финляндия татарларына кирәк булыр. Без бит менә теге урамда өйләренә сөйләшәбез. Фин татарлары Коранны фин телендә укыйлар. Анысызмы? Димәк, мәктәп кирәк. Мәктәп булмаса, кайда Финляндияда, Кытайда тел сакланмый. Казанда бит Кытайдан татар студентлар киләләр. Ара үзара әйтик, безнең белән сөйләшәләр дә, үзара шунда кайсын күчәләр Кытайча сөйләшә башлыйлар үзара. Кытайдан килгән безнең студентлар да. Рәхмәт. Кем белән инде? Бу үтегез миндә кызып киттем. Бер мәсьәлә мин Татарстанда һәм Россия төбәкләрендә булганда һәр вакыт яшәргә тәкъдим белән чыгам. Менә гаиләс проблемасы. Һәм яшьләр инде сез беләсез, төрле милләтләр кушылалар һәм татар халкы өчен бер яктан зыян килә, чөнки татарлар кушылсалар, югалталар телендә, балаларда урыс языла һәм башка милләт күбрәк. Башка милләтләргә урыслар өчен куркыныч түгел. Шуның өчен мин һәр вакыт тәкъдим итәм, мөмкин булса, бик яратсагыз кайчан 2 милләтне була. Ләкин өйләнсәгез 2 милләтнеке 2 телне белергә кирәк, 2 динне белергә кирәк, 2 родителне яратырга кирәк. Мөмкин булса үз милләтегезгә өйләнсәгез яхшырак ул. 40 яшьтән кеше уйлана башлый. Менә Мәскәүдә гафу итегез, кемдер может оскорблю. Абилар белән туры килә 50 яшьтә. Вот марҗага әйләндем, хәрди проблемам күп ди. Шундый мәсьәләләр бар. Шуның өчен менә яшьләрне без омтылырга тиеш, үз милләтенә өйләнергә күбрәк. Мөмкинчелек. Чөнки икесе дә родительләр татар булсалар, проблемалар күбесе булмый. Җиңелдә була, телен дә өйрәнергә, диндә, мәчеткә йөрергә һәм гореф-гадәтләрне тотарга. Шуның өчен ишә мин һәр вакыт әйтәм балаларга да, кызларга, ханымнарга, инде яшь кызларга дөрес исем бирегез балаларга. Исем мәгънәсе булырга, исем аңлатырга, дөрес язырга кирәк исемдә. Ул тоже бер проблема зур. Кызларга, студентларга һәм башкаларга сөйләгәндә мин әйтәм, җегетләргә. Җегетләр, беренче чиратта яхшы эш сайлагыз, яхшы специальность сайлагыз. Гаиләгезне ашатырлык булсын, мөмкинчелекләр булсын. Икенчедән, яхшы иптәшегезне табыгыз. Гаиләгез көчле булу өчен, яхшы акыллы кыз. Кызларга әйтәм, беренче чираттан яхшы иптәшегезне табыгыз һәм яхшы специальностьны табыгыз. Менә мин кыска гына шул моментларны әйтәсем килә. Безне милләтне саклау өчен гаиләне дә сакларга кирәк. Авылны да сакларга кирәк. Гаилә безнең татар халкының ул булачагы, гаилә безнең милләтнеке булса, безнең сонда югалмый милләттә булачак. И балалар күбрәк булса яхшырак инде. Без бит күбрәк 1-2 бала инде шәһәрдә. 3 бала булса, ул дөресрәк тә була. Күбрәк булса яхшырак та була. Рәхмәт. Меня исем Римма, фамилия Гумарова. Безнең Мәскәүдә Бердәмлек яшьләр клубы 10 ел инде эшли. Февраль аенда 10 еллык юбилей булачак, Алла буйрса. Без Татар Speaking Club дигән татарча сөйләшү клубы оештырабыз. Атнага 2 тапкыр. Вот минем бүген бөтен клуб диярлек монда. Чөнки безнең атна көннәре сишәмбе һәм җомга татарча өйрәнә торган, татарча сөйләшә торган.
Шулай ук вот 27 октябрьда Мәскәүдә эш урында татарча диктант язачакбыз. Теге бөтен дөнья татарча диктантына кушылачакбыз. Акциясын Алла буйырса, һәм шуның берсе штаб ярдәмендә оештырыла Дона Патриарших дигән мәдәни үзәктә. Һәм 3-5 ноябрьдә без Алла буйырса оештырабыз Урман күле дигән яшьләр форумы. Ул булачак Домодедово шәһәрендә пространство детской мечты дигән экологический паркта. Безнең оештыручыларыбызның берсе Мәскәү өлкәсе автономиясы, икенчесе Россия мөфтиләр шурасы, Совет мөфтиев России. Ул 3 көнлек форумда шулай ук стратегия 2030 дигән форсаж сессия булачак. Казаннан бөтен дөнья татар яшьләре форумыннан аның рәисе Тәбрис Яруллин һәм аның ярдәмчесе урынбасары Айрат Фәзрахманов әфәнделәр көтелә. Шулай бизнес фикер программа ачылды. Стратегия буенча белмим, минем управление буенча дәүләт белән идарә итү буенча академиялар бетермәгән. Телне саклау буенча мин бик сокланам. Теге башта гаиләдә сакларга кирәк, мәктәп дәүләт сакларга тиеш түгел дигән кешеләрнең самимилегенә, ихласлыгына, чөнки гаиләдә генә аны берничек тә саклап калып булмый. Беренчедән мәктәптә укыту кирәк. Безнең халык ул буйсынырга ярата, өстән кушканны ярата. Әгәр өстән татарча сөйләш, татарча укы, татарча яшә, татарча газета укы, журнал укы, газета, телевизор кара димәсәләр, безнең халык аны укымаячак та, карамаячак та, өйрәнмәячак та, чөнки дәүләткә кирәкми икән ул. Гади халыкка берничек тә кирәк түгел. Татарларның шундый милли сыйфаты бар, алар нинди очракта да һәрвакыт үзен күтәрелергә тырыша, үзен, гаиләсен, туганнарын яхшы яшәргә, яхшы тормыш корырга тырыша һәм ул Себердә дә югалып калмый. Шуңа күрә татар телен бетерсәләр дә, татар телсез калса да, ул үзенең милли сыйфатларын шундый яхшы яшәү сыйфатларын калдырачак. Әгәр татар теле сиңа кирәкми диләр икән, ул татар телендә кирәкми икән, кирәкми һәм дальше тыныч кына яши башлаячак. Шуңа күрә әгәр без өстә утырган сәяси элитага аңлата алмыйбыз икән менә бу фикерне, хәзерге вакыттагы вазгыятны, бу Гаяз Исхакыйдан да алданрак без инхиразга килеп җитәргә мөмкин. Шул игътибарыгыз өчен рәхмәт. Наши федеральные каналы, многочисленные сериалы, которые мы смотрим, кто-то не смотрит, или большой экран. Вот мы живем с вами в многонациональной стране, где есть Татарстан, Башкортостан и прочие республики. Но, к сожалению, за редким исключением, мы не видим на больших экранах, на федеральных каналах, такого национального героя. Вот, скажем, я приведу пример. Вот многочисленные сериалы о милиционерах, о менты там и прочее, следователи там, условно, Коля, Серега. Я ничего против не имею. Мы все, сказать, братья, мы все живем в одной стране, но почему-то ни одного полицейского татарина нет. Пусть он будет башкир, пусть он будет якут, бурят. Извините, мы же живем в многонациональной стране. Если взять тот же Голливуд пресловутый, там черный-белый, понятно, там другая страна, там другая идеология и так далее, и так далее. Но почему у нас нету? И вот, конечно, есть редкие исключения. Вот недавний фильм про инопланетян Федора Бондарчука о вторжении инопланетном, где главную роль сыграл Риналь Мухаметов, очень красивый, симпатичный молодой актер из Казани, татарин. Но он играет инопланетянина, понимаете? Вот он как откуда-то оттуда приехал. Вот, понимаете, он какой-то не наш, не отсюда. И, есть Марат Башаров, но он такой светлый, у него в основном роли таких вот, русских героев. К чему я все это веду, да? К тому, что вот мы сейчас с вами собрались замечательно, все очень душевно, потом вспоминается это все приятно. А вот что, мы разойдемся и все, что ли? Старшее поколение, у нас есть молодое поколение. К сожалению, многие молодые татары, особенно девушки-татары, они стесняются своей национальности. Они, у нас в масс-медиа очень много, звездных имен, на самом деле это татарки. Они просто меняют свои имена.
Я ничего против них, я еще раз хочу повторить, мы все братья, мы все действуем по закону, по Конституции, мы уважаем всех и каждого, но вот это то, что есть. Почему? Да потому что наша молодежь стесняется, она либо не знает собственной истории и культуры, либо не хочет знать, либо стесняется собственного происхождения татарского, мусульманского. И вот это нужно, ну, как-то менять. И вот я конкретно сейчас веду к чему? К тому, что нам, допустим, вот мы сейчас собрались с вами, да, я был на ваших лекциях, вот, слушал, и, значит, ну, скажем, выработать какой-то документ Министерства культуры Российской Федерации, где татарская общественность, уважаемые люди, говорят о том, что вообще-то, если мы снимаем за государственный счет на бюджетные деньги фильмы в России и сериалы снимаем, то вообще-то, ну, там как бы должен быть герой присутствовать вот наш там, пусть башкир будет, пусть татар будет, бурят, ну, то есть один такой герой. Это все, ну, может быть, это покажется, ну, ты тут вышел, тут говоришь про свое, про кино, понятно, там корысть у тебя, это как бы несущественно, не важно. Это очень важно, потому что это будет кино, Владимир Ильич Ленин был прав. Кино по силе воздействия имеет фантастическую силу воздействия на умы и сердца человеческие. И если мы добьемся того, что вот на наших федеральных каналах, на больших экранах будет хоть один герой, вот наш национальный, с именем там Рустам, Ильдар, там, Тухватуллин, Абдуллин, Исхаков, Дамир, Тимур, вот, чтобы он был не какой-то негодяй, дворник в оранжевом жилете с метлой. Вот я играю в основном дворников, это вот моя специализация, понимаете? Вот, я играю только пришлых. Правда, были роли там бизнесмена, я один раз милиционера сыграл. Я заканчиваю. Вот, я хочу сказать, что нужно выработать документ с рекомендацией Министерства культуры, с тем, чтобы вот рекомендовать продюсерам, крупнейшим продюсерским производящим компаниям, чтобы как-то вот были рекомендации от Министерства культуры о том, что вообще-то, ребята, давайте включайте национального героя. По грубо примитивное сравнение, вот как в Голливуде, черный-белый, черный-белый. Режиссеры есть, но тут согласен. Но у нас очень много фильмов снимается в Башкортостане, в Татарстане, их не видят, они не выходят на экран. И их надо лоббировать. Короче, нужно лоббировать своего национального героя не только на местном уровне, а на больших экранах. И тогда вы, вот, как говорится, клянусь, вот молодежь начнет гордиться тем, что они татары, башкиры, они перестанут стесняться этого. Вот это моя мысль. Спасибо. Спасибо, Марат. Салихабай Шамсунов, генерал, давайте вас тоже послушаем. Профессор. Sevimsiz milletvekilerim. Uşağına sürüşmeyin. Конечно, сегодня подняли очень серьезный вопрос. Конечно, экспромтом мы сейчас можем что-то сказать, но это не будет серьезного разговора. Я думаю, вот очень много полезного я сейчас услышал, сидя. Вот, мы создали штаб свой, действительно, вот, обновили, так сказать, совет, как бы организационное ядро. Я бы поручил вот этой группе, куда я вхожу, где-то в течение 2-3 недель выработать, так сказать, цельный документ по этому вопросу. Это очень серьезный вопрос. Во-первых, как ученый хочу сказать, сначала надо определить болевые точки, почему народ татарский плохо развивается. Вот скоро будем столетие татарской автономии праздновать. Мы практически только стоим на путь консолидации этого народа. Ведь что греха таить? До этого, так сказать, те, кто нас не считали, и мусульмане, и там чуваша, и булгары там, и потом татары появились, да? Поэтому для того, чтобы народ консолидировался, прежде всего, конечно, он должен обладать 100% своим языком. Вот я не пример пока еще, плохой пример для этого. Далее, национальное сознание. Вот только что вернулся из командировки из Казани по приглашению
Академии наук Татарстана участвовал в международной конференции. Проблемы очень серьезные обсуждали, связанные и радикализацией экстремистских, террористических идеологий. Естественно, это камень как бы невзначай бросается и в наш огород. Потому что основные приверженцы этих идеологий – это люди, исповедующие ислам. Хотя наша религия, она самая, так сказать, миролюбивая. Она самая последняя, которую Всевышний нам послал, так сказать. Да, потому что же к моменту появления исламский, Корана там, уже две религии, иудаизм и христианство, существовало почти тысячелетия. Поэтому не надо было нам, так сказать, завоевательную войну вести. Но многие этого не понимают. Более того, ведь Коран, так сказать, ислам не отрицает иудаизм и христианство. А этого много не понимает, что мы молимся и Мусе, и молимся мы Ииссе. Поэтому, дорогие мои соотечественники, я думаю, многие из вас согласятся, давайте мы соберем какой-то круглый стол, обсудим этот вопрос. Ведь время пока терпит. Так мы сейчас вот экспромтом сказали несколько тезисов, так сказать. От этого пользы, наверное, будет немного. Я думаю, что мы еще соберемся в ближайшее время еще раз здесь, может быть, в более узком кругу. Ведь потенциал московских татар, Москвы и Подмосковья, может быть, нисколько не уступает, так сказать, казанским татарам. Потому что общей численности, если смотреть, так сказать, нас тоже здесь немало. Поэтому я думаю, что очень интересные выступления были, очень яркие выступления, много чего полезного там есть. Я бы вот предложил бы вот сесть, так сказать, нам обдумать. И вот последнее выступление молодого актера, так сказать, нас подталкивает к этому. Поэтому я сейчас не хотел бы сейчас что-то сказать такого кардинального. Много видно, так сказать, со стороны. Вот когда приезжаешь вот в Казань, вот, по сравнению с тем, что было 15-20 лет тому назад, многие позиции сданы. Практически вывесок нет на татарском языке. Есть конституция, где два языка должны быть, государственный закон. Пишется слева направо. Сначала по-татарски надо написать любую вывеску, потом справа, так сказать, по-русски. Вот этого нет. Все начинается с малого. Если мы материнским молоком, так сказать, не привьем татарский язык, это прежде всего в семье. Ведь не зря, так сказать, вот Дания Юсуповна не даст мне соврать. Говорит, даже плод, когда развивается в утробе матери, вот, он слышит, значит, национальную музыку. Правильно? Вот, поэтому, очень, я думаю, что надо начинать с семьи, потом в детском саду, в школе и институт должен быть. Вот если вот это все эти составляющие будут, тогда язык будет востребован. И молодежь будет говорить, и он будет рабочий, и к этому надо стремиться. Должна быть и стратегия, должна быть и тактика. Поэтому дайте нам время немножко, мы подумаем. И очень было бы неплохо, если наши земляки, казанцы, так сказать, пригласят нас на конференцию, что с удовольствием приму участие. Спасибо. Я полностью поддерживаю, надо, конечно, этим заниматься. На самом деле, вот сегодня получил из города Буинска информацию, что, значит, будем проводить спектакли, они будут гастролировать у нас в декабре месяце в Москве и в области. И пришел, значит, начальник управления культуры, она говорит, вот детские спектакли, говорит, мы проведем, а татарские нет, говорит. Как нет, говорит. На татарском языке, но мы предоставим наушники, Раиль Садриев, говорит, наушники будут обеспечены все. Она сразу на дыбу стала. Ну вот, в общем, разговор, конечно, не получился ни о чем. Но думаю, что сейчас будем переговоры вести, чтобы они нам дали возможность провести на татарском языке спектакль, значит, в тех местах, где мы уже определили. Конечно, это вопрос серьезный. Мы готовы работать. Московская область, в принципе, имеет огромный потенциал в этом. У нас постоянно мероприятия проходят в этом плане. Я
с удовольствием присоединился бы, если бы создали такую, наверное, может, комиссию или какой-то совет там, с удовольствием присоединился бы, и тот вклад, который, тот опыт, который у меня имеется, я с удовольствием бы, как говорится, его применил бы в этом совете. Мне хотелось бы, чтобы запрячь в это дело журналистов. Her avulda kartlar var. Onlar dünyadan gidip baralar. Barsının da işi bilen başları dönmegen edi. Var bir ayık kartlar. Şularının milletke karartta hem milletimizin kileçegine karartta bulgan nerselerini blok yazıp alırga. Onlarda fikirler olacak. Şundiler biz ulu bu kitap arabız. Şuna göre bizning fikirlerge de iktibar etsinler idi. Вот так, как раньше было. Это где-то в 70-м году мы татарскую национальную школу заканчивали. Многие, наверное, заканчивали. А так, например, в Москве или где-то очень тяжело, вы сами знаете. Одна школа, даже вот у нас есть одна школа, туда все татары в Москве вести будут своих детей туда, это же тяжело. Это очень тяжело. Не знаю, хотя бы вот в маленьких городах даже или школах, как-то национальные школы, где татары, по-моему, большинство уже деревни есть татарские, а учатся на русском языке. Почему национальные школы они организовать? Выйти как-то государственный уровень. Общественный уровень, это мы всегда стараемся, но тяжело. Вот как-то выйти государственно, чтобы национальные школы разрешили открывать. Хотя вот так же в деревнях, где много татары живут. Тогда было бы пользу. Вот мое предложение выйти государственный уровень. Начать бы хотел с того, что вот на нашем столе при общении мы вот как раз вот возникла еще одна проблема. Я сам не знаю татарский язык, но очень хотел услышать мнение старших о стратегии развития, что они думают. Но, к сожалению, я не смог этого понять. И я думаю, это проблема глобальная, потому что даже если 80% татар знают татарский язык, то 100% знают русский. И разговаривая только на татарском, мы отсекаем эту аудиторию. У нас есть языковая проблема, языковая яма, но ее нужно преодолеть с помощью национальных институтов. И опять же, здесь упоминались, скажем так, евреи и их опыт. Я считаю, что это действительно тот народ, к опыту которого можно обратиться. У них была намного хуже ситуация с языком, когда они, являясь одним народом, не понимали друг друга и разговаривали на разных языках. И только создание института Техникон сподвигло на развитие языка иврит, в его восстановлении. Они его восстановили из забытия свой язык. Поэтому татарам, скажем так, дорожка, по которой татары могли бы идти, уже протоптана еврейским народом, и мы могли бы использовать их опыт. Всегда легче ехать по пути, который уже кем-то протоптан. Но, конечно же, и проецируя на свой народ. Вот. А лично свое видение, которое могло бы помочь в развитии стратегии. Я считаю, что татарам нужно двигаться в направлении как-то, не знаю, независимости. И достичь этого можно с помощью организации, выполняющей функции правительства, мощной финансовой организации, группы компаний, корпораций, национальных. И юридически это оформить. Ведь есть много окологосударственных образований, еще каких-то образований, которые не претендуют на территорию, которые не хотят, например, развязывать войны и так далее. Но они выполняют функции, которые выполняет государство. Защищает, развивает, поддерживает культуру, направляет финансы. И я думаю, нам стоит думать в этом направлении. Biz ol festivalga formatlı bulmagan, yani alternatif tatar muzikaсын chaqirib ko'rsatdik. Shu sababdan Moskvadan Shurali turkumida, siz uni bilasiz. Umuman bizda Tataristondan, Rossiyadan, butun dunyodan 10ga yaqin turkum ham muzikant keldilar. Ular Moskvadan, Sholodan,
Австриядан, Австралиядан, Қырымнан келген татар музыкантлары. Һәм шулар арасында барыңызға да таныш болған Айгел төркемі бар иде. Алар электрон музыка йолдызлары инде хәзер. Аннары Ислам Хатыров кебек менә Ногай татары, ул заманча этно-музыка уйный. Әйткәнемчә, Әнвәр Измайлов Кырымнан джаз музыка легендасы, ул бөтен СНГда танылган, бик хөрмәт ителгән зур джазовый музыкант. Шулар безнең Кремльнең диварларында электрон музыкантлар чыгыш ясады. Ул да булса Австриядән Айгөл Галиева исемле музыкант. Ул хәзер Европада бик актив чыгыш ясый һәм заманча электрон музыка яза. Һәм без фестивальдан соң кичкенә генә шундый бер видеода да ясадык. Сез аны хәзер карый аласыз. Иң кызыклы мизгелләрен алып bir кичкенә видеога тупладык. Я очень жаль слышать два выступления, которые говорят, мы должны повторить за евреев. Надо быть хорошим мусульманин, тогда вы будете еврей. Ислам это и религия, и поведение, и культура. Евреи взяли от ислама два хадиса пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Один аят, что будьте всегда рядом друг друга. Один хадис, который очень важен. Не является мусульманином, кто не жалеет для своего брата, кто жалеет для себя. И не является мусульманином, кто не защищает брата от себя. Это так ведет себя еврей. Значит, это поведение, они не евреи, они мусульмане. Поведение. Религия у них другая. А поведение, культура, это исламская. Аллах говорит в Коране, держитесь за бунт Аллаха. Держите друг друга. Когда один еврей идет в какой-то компании, собирает всех евреев. И, к сожалению, мусульманин или русский, если работает, он отталкивает всех. Я помню очень русский, советский анекдот. Грузин говорит к тому другому, дорогой, у меня квартира есть, у вас квартира есть, а у кого-то другого нет квартиры, купим ему. Еврей говорит, у нас машина, у того машина, у того, у Хаим нет машины, купим его. Русский говорит, я был арестован, а Иван не арестовать его. Нельзя быть таким. Внутри Конгресса татар будет работать группа экспертов, которая все будет собирать. Это первое. Во-вторых, вы, может, не обратили внимания, когда была жесткая дискуссия по языку, известный московский политолог Глеб Павловский сказал следующее предложение. Оно звучало так. Вы, татары, должны сделать вид, что вы принимаете все, что вам предлагается, но при этом делаете то, что вам нужно. Поэтому нам по языковому фронту сдаваться нельзя. Надо отстаивать свои права. Наши права, они здесь защищены и международным законодательством, и самим положением татарского народа в России. Нам надо по этому фронту выстроить нормальную защиту. Мы это сможем сделать. Я надеюсь на это. Поэтому всех приглашаю к работе совместно.